Milli kitapxanada Totar kitabının global dünyası күргәзмәсе açıldı. Qozanlılar һәм шәһәр кунаклары Totar тарихын яңа яктан ача. Шара Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлана. Тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Күргәзмә үзе дә китап кебек. Монда рәсемнәр дә, мәгълүмат та, аерым аңлатмалар да бар. Татарстан Республикасының Милли китапханәсе татар китапларын 3 юнәлештә тәкъдим итә. Татар китабының менә яңаша, яңа форматта кызык итеп, җитди итеп күрсәтү. Менә шушы процесска, шушы күргәзмәгә зур көч тигеп, җитди караш белән, җитди алымнар белән карау һәм ясау беренче тапкыр дип әйтеп була һәм ул дәвамлы булыр дип өметләнәм. Хәзерге вакытта яшьләргә дә, безнең балаларыбызга да менә шушындый форматлар бик кирәк. Тарихи белешмәләр күргәзмәдә яңа форматларда бирелә. Шул исәптән радиотрансляция өзекләре дә бар. Анысы Татарстан радиосы белән берлектә эшләнде. Син безне шунда илт, безне атланып җибәреп илт. Әмма илтүче синме, безме? Экспозициядә борынгы һәм алтын урда чоры компьютер анимациясендә чагылдырыла. Борынгы гасыр ислам үзенчәлекләре Казан Федераль университеты һәм Милли китапханә кулъязмаларында чагылдырылган. Татар халкының 3 тапкыр алышынган язу графикасы тарихы да бар. Халкыбызның дәрәҗәсен һәм аның рухи дәрәҗәсен күрсәтә торган төп менә шушындый сыйфатларның берсе, аны күренекле академик Миркасым Госманов та үзенең китабында ассызыклап яза. Ул китаплылык, ягъни язулы халык булу дигән сүз. Китапның үзен без инде мөгъҗизага тиңлибез бит, әйме? Китап ул мөгъҗиза дибез, әйме? Ә менә безнең татар халкының соңгы бер 400-500 ел дәвамында нинди авыр гомер кичереп тә үзенең язуын һәм китабын саклап кала алуы, шуңа карата булган хөрмәтен саклап кала алуы, әйме? Һәм аны хәтта саклап калуына түгел, буыннардан буыннарга бирә баруы, бу инде икенче бер зур мөгъҗиза. Шулай түгелме? Менә китапханәләрдә шушы китапларның бүгенге көндә саклануы шулай ук бик мөгъҗиза бит. Чөнки безнең халык нинди генә җәбер зулымнар, җәфалар күрмәгән, әйме, нинди генә изелүләр күрмәгән, әмма ләкин менә шушы гыйлемлелеккә, китапка, язуга булган хөрмәтен саклап калган. Бу күргәзмәдә менә минем фикерем буенча, минем уем буенча, нәкъ менә шушы мөгъҗиза күзаллана. Бу мөгъҗизаны әлбәттә безнең Татарстанда яши торган һәр бер кеше күрсен иде, аңласын иде һәм аның күңелендә дә менә шушы матур сыйфатка карата ихтирам уянсын иде. Күргәзмәне һәр айның соңгы дүшәмбесеннән кала көн саен 11-дән кичке 8-гә кадәр барып күрергә мөмкин. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.